Таныш булыгыз, бу Айрат. Айратның дошманнары бар. Хәзерге вакытта Айрат дөрес урамга кермәде. Аның дошманнары аны сизеп алып, аның артыннан күзәтергә булдылар. Айрат үзе генә булганга күрә, дошманнары аны тиз генә уратып алдылар. Һәм дә инде акча кысырга тотындылар. Дошманнары бите алып, бер тапкыр тезенә, ике тапкыр эшенә сугалар. Бер тиен акча таба алмагач, аның дошманнары Айратка пистолеттан аталар. Айрат! Только когда плывешь против течения, понимаешь,